Сәлам дуслар, кинәттән генә килгән салкыннарны ничек үткәрдегез? Бу салкыннарда бер дә урамга чыгасы килмәсә дә, сезнең өчен иң шәп яңалыкларны, чын дөресен, миннән башка тагын кем сөйләсен инде? Шулай бит? Чыгарылышны, шалыны бөтен дөньяга танытмакчы булган хатын-кыздан башлыйк әле. Сүзем шаккатмалы гамәлләре белән бөтен Рәсәйне шаулаткан Агина Алтынбаева турында. 6 яшьлек баласын рульгә утырткан хатын турында барыгыз да ишеткәндер бит. Кем белә? Бәлки Агинада легендар узышчыларның әниләре Элизабет Шумахер, Нейда Сенна, Хайки Феттель кебек танылырга теләгәндер. Тик ул фәкать 2 җинаять җаваплылыгына һәм тентүләргә эләгеп, балаларының бала чагын гына боза алды. Мөһим яңалыкларга да күчик. Казан мэры Илсур Метшин БМО каршындагы җирле хакимият органнарының консультатив комитетын җитәкләде. Моның нәрсә икәнен бик аңлап бетермәсәгез, хәзер аңлатам. Күз алдына китергез. Безнең Ак Барс Олимпиадада җиңү яулый. Кыскасы, Илсур Раисович, котлыйбыз сезне. Без булдырдык. Яңа елга да күп калмады. Димәк, бу турыда яңалыклар күп булачак. Шуларның берсе елның соңгы көнен ил күләмендә ял көне итеп билгеләү турында иде. Мисал өчен, Томск өлкәсе губернаторы 31 декабрьдәге эш көнен 28-нә шимбәгә күчергән. Казан Кремлендә 31 декабрьдә ял итүгә каршы түгел икән. Әмма моның өчен халыкның мөрәҗәгате кирәк диялар. Я дуслар, берләшәбезме? Шәршәнбене халыкта кечкенә генә җомга диләр. Бу көнгә кагылышлы 2 яңалыгыбыз бар. Полиция хезмәткәрләре Казанда яшерен рәвештә шәш өчен дарулар җитештерүче 2 ир-атны тоткарлаган. Берсе 25 яшьлек Бондарчук, икенчесе 38 яшьлек Гоша Куценко. Күз алдына китердегезме? Көлдегезме? Көлүдән туктамый торыгыз. Икенче яңалыкка да күчик. Менә икенче яңалык мине бераз аптырашта калдырды. Ел башыннан Татарстанда дуңгыз ите җитештерү күләме арткан. Бу эштә иң алдынгы булып Тукай районы санала икән. Хәтерлисез, Музган атнада кран заводындагы хәлләрне сөйләгән идем бит әле. Дуңгыз итенең ул календарьгә катнашы бармы икән? Атна дәвамында наркологик диспансерлар һәм ГАИ бүлекчәләрендә халык зур чиратларга тезелде. Барысына да җомга көнне үз көченә керергә тиешле яңа канун сәбәпче булды. Яңа канун буенча йөртүче таныклыгы алу өчен тиешле медицина белешмәләре үзгәрергә, аларның саны артырга тиеш иде. Шуның белән бергә бәясе дә 10 тапкырга кыйммәтләнер иде. Менә шул бәя артканчы справка алып калырга ашыккан бер ир-ат озын чиратта торган арада җан тәслим кыла. Юк, без әлеге үлем очрагын чиратлар белән бәйләмибез. Әмма бернинди акчалар да сезнең сәламәтлекне какшатырга тиеш түгел. Экономияләү теләге дә тормыш иминлегенә йогынты ясарга тиеш түгел. Пәнҗешәмбе көнне булган яңалыкны мин җомга җиткәч кенә аңладым. Telegram мессенджерын уйлап тапкан Павел Дуров пәнҗешәмбе көнне барча кешегә дә WhatsApp дигән кушымтаны телефоннарыннан бетерергә кушты. Имеш WhatsApp ул иптәш майорларның сатлык җаны һәм әлеге мессенджер куркынычсыз түгел ди. Бу хәбәрдән соң мин якыннарымның смартфоннарыннан WhatsAppны бетереп, тиз генә Дуровның Telegram мессенджерын урнаштырмакчы гына идем. Җомгада кинәт Телеграмы эшләми башлады. Яңалыкларны каян гына укырга да белми аптырадым. Пашка Дуров кушты диярсең. Шимбәдә безнең өчен бик үк күңелле яңалыклар булмады дияр идем дә, Нурлат мәктәп укучылары өчен кызыклы вакыйга булды бит әле. Аларны җирле ЗАГСка алып барганнар. Балаларга ЗАГСларның тарихы турында сөйләп, әлеге йортларның нигә кирәклеген аңлатканнар. Менә аларга ни сөйләделәр икән соң? Кадерле укучылар, сезне гаилә учакларын кабыза торган мәхәббәт йортында каршы алабыз. Гаилә төзү җиңел эш түгел. Бу бик җаваплы адым. Гомер буе бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, тугрылыклы булырга әзермесез? Бу сорауга мәктәп укучылары түгел, олылар да җавап бирергә курка әле. ЗАГСларның чираттагы кунаклары ясьле сабыйлары булыр микән?
Кичә Түбән Камада гаҗәеп бер хәл булган бит әле. Красный Ключ бистәсендәге елгада боз чатнап ярылган да агым белән агып киткән. Бу Кама кебек зур елгалар өчен бик сирәк күренештән санала. Узган атнаның төп мөһим яңалыклары безнең карашка шушылар иде. Яхшы, күңелле яңалыклар күбрәк булсын иде дигән теләктә, киләсе очрашуларга кадәр сау булашып торыйк.